Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Атна дәвамында без сезгә милләттәшләребез тормышында булган кайбер вакыйгаларны җиткерербез. Бүген безнең программада Абдулла Алишның 113 еллыгына бюст ачтылар. Әкиятче Батыр абый диеп, һәйкәленә гөлләр салалар. Кәрим Тинчурин исемендәге Халыкара заман милли драматургия театр фестивале башланды. Бу фестивальнең матурлыгы нәкъ шулай ук Тинчуринча булырга тиеш дип саныйм. Авылга яңа сулыш өрдерүче Бирюковлар гаиләсе. Байлыкны кирәк бергә табарга, бергә эшләргә. Уфа районы Николаевка авылында дини фестиваль узды. Штабка килдек монда мероприятиягә. Татар кайда да татар. Свердлау өлкәсеннән репортаж. 2015 елны мин уйладым да эшләргә булдым проект дип әйтик инде. Халкым мирасы дип. Казанда татар шагыйре Абдулла Алишка бюст ачылды. Сын аның исемен йөрткән 20нче гимназиядә урнашкан. Бюстны 15 сентябрьдә, ягъни Алиш туган көнне ачтылар. Быел татар шагыйренең тууына 113 ел тулды. Татар гимназиясендә Алишны ничек искә алдылар? Айзат Шәймәрданов репортажында. Менә ул Абдулла Алишка беренче бюст аның исемен йөрткән 20нче гимназия ишек алдында. Горур рәвештә һәркемне каршы аласы бар. «2015 елдан менә бу идея белән янып йөрибез. Абдулла Алишка бюстмы, һәйкәлме кую турында. Һәм инде мин әлбәттә бер генә түгел, күп ишекләрне кактым. Ниһаять, Разил Исмагыйль Швалеев, һәм инде Марат Готов улы Әхмәтов ярдәме белән, һәм инде спонсор матди ярдәм күрсәткән Майский совхозының генераль директоры Ганиев Иршат Газим улына алар менә сәбәпче булды. Аларның ярдәме белән менә Абдулла Алишның туган көнендә аның бюстын ачарга булдык. Иң дәһшәтле сугыш хәленең кыртырга иде тамырын, отмаса иде җиңү табы. Якын айткан сугыш. 11 иде, 11 егет иде, Баһадирдай татар егете. Яшь гомерләр фашист синатында палач. Бюст ачылышында мәктәп укучыларыннан тыш бер төркем зыялылар, язучылар килде. Ни өчен моңа кадәр Алишка һәйкәл сын булмаган? Шагыйрә Йылдыз Шәрипова хәтта моңа гаҗәпләнеп шигырь дә язган булган. Ул хыял дип атала, ягъни Абдулла Алишка һәйкәл кую хыялы. Һәм менә шигырьдә язылган хыял бүген тормышка ашты. Ул шигырен кабат укыды. Ирендек без шулай китаплардан. Батырларга тиеш хөрмәт һәм дан. Кайдасың ул чакта башкалада Алиш исемен йөрткән берәр мәйдан. Алиш та ич күрку белмәс батыр. Кабатлыймын инде ничә тапкыр. Бу мәйданда кайчан Алиш сыны кыя таштан һәйкәл булып калкыр. Хыялымда яши мондый урын. Күзем йомсам йөгерә балалар. Әкиятче Батыр абый диеп, һәйкәленә гөлләр салалар. Менә шушы хыял бүген тормышка ашты. Тәк балалар килә торган урын мәктәп ишек алды һәм инде аның һәйкәле бер кайчан да чәчәкләрдән үзелмәс, Алла бирсә. 20нче гимназиядә Абдулла Алишка багышланган төрле чаралар уза. 8 ел дәвамында фәнни конференция оештырыла һәм биредә аның музее эшли. Кунаклар шунда рәхим итте. Безнең гомумән Алишлар архивыннан, алар гаиләсе архивыннан бу инде шундый әйтүләр буенча Абдулла балачакта киеп уйнаган кәләпүш һәм инде менә моны әгәр дә танысагыз, бу нәрсәгә ошаган, игътибарлагыз әле. Бу тимер аяк. Менә монда итекне кертәләрдә, булай итеп ябып бәйләп куялар, ә монда инде аның очлы башы. Бу Абдулла кигән тимер аяк дип безнең менә музейга шушы экспонатны бүләк иттеләр. Абдулла Алишның оныгы Тимур да ачылышка килгән иде. Очень приятно, что открыт бюст. Дед заслуживает этого, конечно. Очень приятно, что это именно в этой школе, где все окружено памятью о нем.
хороший день. Тимурда бабасы турында әллә ни күп хатирәләр сакланмаган, чөнки әтисе Алмаз Алишны кечкенә чагында гына күргән. Әбисе бу турыда әллә ни сөйләргә яратмый иде ди ул. Чөнки Алиш һәм җәлилчеләрне нибары 50нче елларда гына аңладылар. Күрәсең, әлеге гаилә куркып яшәгән. Аның туганнары, ягъни сөйләү буенча гына беләм инде менә. Алиш абый бик җумарт булган, балаларны бик яраткан инде ул. Аның хатыны тормыш иптәше Рәкыя Пасили торган язган әйберен, ниндидер әкиятме ул нәрсәме, балаларын Алмаз белән Айвазны тезләренә утыртып, башта аларга сөйләдер иде. Аларга ошаса, ул аны басмага бирә торган булган инде. Шундый, аннан соң вакытта әйберен дә салып бирә торган булган. Огланган шакта ил каравы. Тауларга уралган шакта Ясак сырый, мәрхәмәтсіз үргес, кырван кирәк була ясакка. Каһарман шигырьләр, балалар җырлары һәм гомумән әдәби бәйрәм булды бу. Нәкъ Алиш иҗатындагыча, ихлас һәм самими. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан. 15 сентябрьдә актер, драматург, режиссер һәм профессиональ татар театрына нигез салучыларның берсе Кәрим Тинчуринның туган көне. Быел театр сөючеләр аның 134 еллыгын билгеләп үтә. Традиция буенча бу көнне Кәрим Тинчурин исемендәге Халыкара заман милли драматургия театр фестивале ачылачак. Быел ул 10нчы тапкыр үткәрелә. Татарстан, Башкортстан, Мари Эл һәм Түбән Новгород театрлары коллективлары шәһәребезнең төрле театр мәйданнарында үзләренең спектакльләрен тәкъдим итәчәк. Толырак Эльвира Хөснетдинова сюжетында. Ул уникаль шәхес була. Татар әдәбияты классигы, күренекле артист, режиссер, үз вакытында мөгаллимлек тә итә. Татарның затлы улы, асыл ир егете Кәрим Тинчурин репрессия чоры корбаны. Фаҗигале язмыш, һич гаепсезгә җәзалап, шын мәгънәсендә җәзалап үтерелгән кеше. Аны бик төрмә сакчылары бик кыйнаган һәм Заһида апаны Тинчуринның сөйләвенә караганда, ул үзенең канлы күлмәкләрен жуарга да бирмәгән, Заһида апага начар булмасын. Кәрим Тинчуринның каберен озак эзлиләр. Аның исемен йөрткән театр җитәкчелеге федераль куркынычсызлык хезмәтенә дә мөрәҗәгать итә. Архангел зиратындагы туганнар каберендә җирләнгәнен белгәннән бирле 2014 елдан бирегә килеп чәчәкләр кую күркәм традициягә әйләнде. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Кәрим Тинчуринның туган көнендә аның рухына дуга кылдылар. Милләтебез өчен башкарган эшләрен искә алдылар. Профсоюз урамындагы ул яшәгән йортта музей булдырырга кирәклеге турында сүзләр әйтелде. Хатыны Заһида ханым Кәрим Тинчуринның әйберләрен Рабит Батуллага биреп калдыра һәм драматург исемен йөрткән театрга васыять итә. Кәрим Тинчурин исемендәге Халыкара театр фестивале ачылган көнне аның кайбер архив документлары театрга тапшырылды. Кәрим Тинчурин исемендәге Халыкара театр фестивале 1990 елларда ук башланып китә. Бер ара тукталып та тора, ә инде 2012 елдан яңадан торгызыла. Дөньядагы соңгы вазгыять чарага үз тәртипләрен керткән. Узган ел фестиваль үткәрелмәде. Быел Татарстаннан 6 һәм читтән 6 спектакль катнашырга тиеш иде. Тик соңгы көннәргә кадәр үзгәрешләр булып тора. Халык ара дип әйтү чыннан да шулай, чөнки безнең чит дәүләтләрдән дә килделәр. Һәм быел без сөйләшүләр булды. Быелга гына без әз генә чит илләрдән чакырмый тордык. Венгриядән безнең киләчәк бер Сәрдар исемле татар җегете, ул узак кына инде Польшада, Венгриядә, Румыния якларында спектакльләр куеп бик танылган кеше. Һәм менә алар килеп җитәләр иртәгә һәм алар карап ул үзенең спектаклен куячак безнең октябрь аенда. Быел фестивальдә Россия һәм аерым алганда Татарстан театрларына басым ясала. Шкетан исемендәге Марый милли театры 7 телдә уйнаячак. Түбән Новгородтан моноспектакль аерым игътибарга лаек. Татарстан театрлары исә гомумән бу өлкәдә илдә әйдәп баручы санала. Хәзерге заманда, хәзерге көндә безнең милли театр ул үсештә. Һәрбер театрның ниндидер кызыклы, үзенчәлекле
спектакльләр бар. Алар актив рәвештә фестивальләрдә катнашалар. Үзләре бик күп фестивальләр оештыралар. Буа, Әлмәт, Әтнә, Минзәлә театрлары. Алар хәзер бик зур үсеш алганнар һәм ничек инде аларны чакырмаска фестивальгә. Татарстанның дәүләт театрлары гына түгел, бәйсез театрларда катнаша. Әйтик, 1000 мәйданчыгы чын татар спектаклен тәкъдим итәчәк. Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама татар дәүләт драма театрының 3 ел элек фестивальгә алып килгән спектакле иң яхшы дип табылган иде. Бу юлы Ркаил Зәйдулланың Нәгыймә әсәре буенча куелган спектакль тәкъдим итәләр. Сыңгыз Айтматов бит ул 18 кесе кыргыз язучысы саналса да, аның әнисе татар, безнең яклардан. Нәгыймә менә шушы татар кызыннан башлап без Сыңгыз Айтматовның аналар язмышына багышлаган бүтән әсәрләре ичендә кайнап, менә шундый Нәгыймә әсәрен барлыкка китердек һәм менә фестивальгә алып килдек. Бу спектакль әле дөресен әйткән вакытта яңа туган бала кебек тора. Ул аз сүзендә әйтмәде, бу сүзендә әйтмәде. Үзенең беренче сүзен 18 көнне әйтеп җибәрер дибез. Кәрим Тинчурин исемендәге бу фестивальгә безнең Шоулы театры 17 сентябрь көнне алып килгән Шәһәр нокта Брежнев әсәрен күрсәтәчәк. Ул билгеле булганча Шамил Идиятуллинның Город Брежнев дигән романына нигезләнеп эшләнгән 4 сәгатьлек спектакль. Шоулы тамашачысы менә театр сәхнәсендә, Шоулы театр сәхнәсендә беренче тапкыр менә шушындый зур вакытны алган спектакль белән танышты. Һәм рәхәтләнеп әйтә алам, бик җылы кабул итте. Шуңа күрә өметләнәбез, Казан тамашачысы да спектакльне яңалыгы белән, яшьлеге белән, матурлыгы белән җылы кабул итәр дип. Быелгы фестивальнең үзенчәлеге программага нәкъ менә бүген яшәп иҗат итүче авторларның әсәрләре кертелгән. Алар үзләре дә төрле чараларда катнашачак. Кәрим Тинчурин исемендәге 10-нчы Халыкара Заман милли драматургия театр фестиваленең тагын бер үзенчәлеге. Чара кысаларында хәзер яшәп иҗат итүче драматурглар һәм театр тәнкыйтьчеләре белән тематик очрашулар булачак. Алар арасында Ркаил Зәйдулла, Алжас Жанайдаров, Мансур Гыйләҗев һәм башкалар. Әлеге очрашуларда театраль белем алучы студентлар да, тамашачылар да катнаша ала. Һәр спектакльдән соң фикер алышулар каралган. Ә фестивальнең соңгы көнендә түгәрәк өстәл уздырылачак. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә авылга яңа сулыш өрдерүче Бирюковлар гаиләсе. Байлыкны кирәк бергә табарга, бергә эшләргә. Уфа районы Николаевка авылында дини фестиваль узды. Штабка килдек монда мероприятиягә. Бирәк намазак, кешеләр күп. Татар кайда да татар. Свердлау өлкәсеннән репортаж. 2015 елда мин уйладым да эшләргә булдым проект дип әйтик инде. Халкым мирасы дип атала. Олар гаиләсе моннан 20 ел элек районның еллар буе эшкәртелми яткан йөзләгән гектар җирен, колхозларның дистәләгән ташландык хәлдәге терлек фермаларын, амбарларын алып, районның байтак авылларын юкка чыгудан саклап кала. Олай гына да түгел, эшсезлекләргә эш биреп, күп кенә гаиләне ашлы иттеләр. Сүзебез Ульяновск өлкәсенең Радищево районында яшәүче Зәйтүнә һәм Юныс Бирюковлар гаиләсе турында бара. Безнең бу төбәктәге хәбәрчебез Рамис Сафин алар яшәүче бистәдә булып, ишле гаилә тормышы һәм аларның хезмәт эшчәнлеге белән танышып кайтты. Biz монда килгән көнне Бирюковларның зур гаиләсе җыелып беткәндер дисәк тә, төпчек уллары Камил әле кырдан кайтмаган иде. Җәй буе яңгыр яумаса да, аларның дворянская агрофирмасы гектарыннан 18-20 центнер уңыш алган. Чәшкәндә удобрение белән чәчәбез, сложное удобрение. По листу 2 тоннап керәбез, микроэлементы добавляем, от сорняков работаем. Семенной фондка особое внимание уделяем. Ниһаять, кояш байрамыннан зур гаилә бергә җыелып бетте бугай. Самардан кызлар, кияүләр дә, аныклар да кайтып җитте. Аныкларны Ходай Бирюковларга молдан биргән. Бүгенгә аларның саны 8-гә җиткән. Оказывается, на самом деле, балданда татлы оныкларың. Минеке, әлхәмдулиллаһ шөкер, 2 ир бала, 6 кыз бала. Иң зурыма 28 яшь инде, ул тормышта, Аллаһка шөкер. Иң бәләкәебезгә 4 яшь. Юнус белән Зәйтүнә икесе дә бер авылда, Николаевка районы зур ширикледә туып, шундагы мәктәпнең бер классында укыйлар. Мәктәпне тәмамлагач 2 яшь җилкенчәкнең юллары аерыла. Егет Самарга, ә кыз Ульяновскига укырга китә. Ләкин язмыш ял көннәрендә авылга кайтып йөргән 2 йөрәкне барыбер дә кавыштыра.
ЮНЕСны көңілім сәләді, неден сәләді, ол бірче поставлены цельларын обязательно достигать это. И әлгетики, не остават куйдым үзіне задачу, обязательно ол она решит. Во-первых, кирек характерына багарға. Это самое главное. Кишнеке булсын, щедрый да мужчина должен быть обязательно. Должен быть мудрый, должен быть мужественный. Байлыкны кирек берге табарға, берге эшлерге. Bir жыл йөрдек, аннан 72 елны беләнештек. Яхшы семьядан, бик матур иде кызлар. Моннан 50 ел элек туган гаиләдә 2 кыз белән 1 малай үсә. Бүген инде алар үзләре дә әтияни. Канем самая мудрая мудрость, ее женскую мудрость хотелось бы перенять, быть такой же мудрой. А ты без ягоннан проявляет свою заботу. Тоже вот всех нас сплачивает, детей, внуков. Көн буе эштә булган ананың балалар тәрбияләп утырга вакыты да калмый. Мин только личным примером диеп беләм. Если үзең өйрәтсәң бергә, эшләсәң үзгәне, алай дөрес булмый. Алай аланнар аңгармый аны. Еллар дәвамында тормышны матур итеп алып бару, нинди генә шартларда да гаилә тынычлыгын саклауда Зәйтүнә апаның үз кагыйдәсе бар. Кашык савыт шылтыраганда, качан яшмидә калырга кирәк. Аннан басылгач, уже йөрәк басылгач, шуннан гына әтергә, иптәшеңә, что син шул төштә дөрес эшләмәдең, да, только шулай гына. Ульяновск өлкәсенең атказанган авыл хуҗалык хезмәткәре исемен йөртүче Зәйтүнә апага узган ел Россиянең атказанган азык-төлек индустриясе хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелә. Ул аны Россия премьер-министры Михаил Мишустин кулыннан ала. Шунсын да әйтергә кирәк, хөкүмәт рәисе каршына татар хатын-кызларынан беренчеләрдән булып, ул бүләкне алырга башына яулык бәйләп чыга. Вот кем берни әтмәде, наоборот, вот качан киендем, шулайга киенеп чыктым, барысы да әттеләр, наоборот, нинди килешә сезгә шул киенешегез. Кунак астыра күп күрә дигәндәй тырыш гаиләнең капкадан килеп керүгә уңганлыгы күзгә ташлана. Берекокларның бакчасы да затлы шәһәр паркларынан бер генә дә ким түгел. ЮНЕС үзе Искырда да өлгерә, йортта да өлгерә, бакчаны да бик ярата, бу ватанның детишесе. Үзе даже бер агачта утыртырга үзеннән башка бирми. Үзе балконга менеп карый. Кая можно утыртырга, кая килеше, аннан гына инде шунда китереп утыртабыз. Тапкан хәләл малны бәрәкәтле итеп тота белү белән бергә, алар татар иҗтимагый тормышына ярдәм итеп, район сабан туйлары, дини бәйрәмнәр уздыруга, мохтаҗларга ярдәм итеп яшәүне дә үзләренә тормыш кагыйдәсе итеп алганнар. Ак байлар, менә шундый буладыр инде ул. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Башкортстанның Уфа районы Николаевка авылында дини фестиваль узды. Тугандаш төбәктә 100дән артык милләт вәкилләре яшәүе мәгълүм. Туган тел, гореф, гадәт, дин төрле булса да, ут күршеләребез дус тату яши. Әлеге фестиваль моңа дәлил. Башкортстан үзәк диния нәзарәте оештырган чарада балалар өчен ярышлар, кызыклы мастер-класслар, дини мәсьәләләргә кагылышлы түгәрәк өстәлләр узды. Тулырак Миләүшә Латыйпова видеоязмасында. Башкортстан милләтләр һәм диннәр арасындагы татулык, халыкларның бердәмлеге көчле булган төбәкләрнең берсе санала. Уфа районы Николаевка авылында оештырылган бәйрәм дә моңа дәлил. Төбәктә православие һәм мөселман динендәгеләрнең мәсьәләләрен чишү буенча һәр даим эш алып барыла. Конфессияларның башлангычларын тормышка ашыруда да республика җитәкчелеге ярдәм итә. Безнең бүгенге бу сараның кыйммәтлеге бик зур, чөнки безнең күп милләтле, күп халыклы Россия Федерациясында безгә бергә тату һәм дә гүзәл һәм күркәм тормыш алып барырга кирәк. Шуның өчен бу төшенчәләрне ныгытыр өчен без ошондой сараларда узгарып торабыз. Һәм дә бүгенге көндә мусулман яки иман килтергән кеше ул төрле яктан үсешкән, төрле яктан җитешкән кеше булырга тиеш. Чараның максаты гасырлар дәвамында сакланып килгән милләт-ара һәм конфессия-ара дуслык, халыкларның бердәмлеге, бер-берсенең диненә, мәдәниятенә һәм гореф-гадәтләренә булган хөрмәтнең әһәмияте. Шундай күләмле сараларның яшьләребезне рухи яктан ныгытуда һәм тәрбияләүдә әһәмияте бик зур. Чөнки бу беренчедән берләштерә, дуслаштыра, икенчедән иман юлын хайлаган яшьләребез өчен менә ошондый аралашу бик кирәк.
Бүгін бек матур хайбат мәжлис, потому что біздің менен яшьләргә бер тәрбия берәргә кирәк. Яхшы ниятләрне яхшы өйрәтергә тиешбез. Бәйрәмнең рәсми өлешеннән соң көтеп алынган мизгелләр, балалар һәм өлкәннәр өчен төрле ярышлар башланды. Чараны оештыруда зур ярдәм күрсәткән волонтерларның күпчелеген Краснокама районы яшьләре тәшкил итте. Штабка килдек монда мероприятиягә. Бирәк на мәзәк, кешеләр күп. Булышабыз инде рәхәт. Монда чаралардан соң мәчеткә барасы килә, күңел тартыла. Мәчеткә. Моңа бараш, Алла бирсә, мәчеткә барып кирәк. Барасы килә, булышасы килә, эшлибез. Алла бирсә, монда чаралар үтеп торса, гел киләчәкбез, булышачакбыз. Бәйрәмгә килгән кунаклар өчен шулай ук кул эшләре буенча оештырылган мастер-класслар, кайнар чәй һәм җыр-моңга бай концерт тәкъдим ителде. Башкортстанның Уфа районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Татарлар тапшыруын даими карап барган тамашачыларыбыз Свердлов өлкәсендә урнашкан татар авылларын, ондагы яшәешне яттан беләдер. Сүзебез Шәкүр, Аккүл, Үрмәкәй, Уфа шигыре, Әрәкәй авыллары хакында. Хакимият тарафыннан аларны барысында Михайловск шәһәре берләштерә. 200 еллык тарихы булган әлеге шәһәрдә татар мәктәпләре дә, балалар бакчалары да, хәтта мәчет тә юк. Әмма тирә-юньдә урнашкан татар авылларыннан чыккан, татар мәдәниятеннән, татар җырларыннан башка үз тормышларын күз алдына китерә алмаган үзешчән артистлар, энтузиастлар ярдәме белән татар тормышы бар һәм гөрли. Киләсе видео язманы карыйк. Михайловский шәһәре Екатеринбургтан 163 чакрым ераклыкта, Свердлов өлкәсенең Түбән Серга районында урнашкан. Аның 200 елдан артык тарихы бар. Борынгы йортлар, һәйкәлләр, шәһәр үзәгендәге мәдәният йорты сакланган. Наш город многонационален. Он основан в 1805 году. В городе проживает порядка 9000 человек. В основном, да, город русский, но его окружают татарские деревни. 2011 елдан монда Свердлов өлкәсенең мәдәният һәм сәнгать көллиятен тәмамлаган Хәсән Камил улы Бакыев хезмәт итә башлый. Ул тумышы белән Уфа шигъри авылыннан. Бик күп балалар бар, авылдан укыйлар. Монда безнең 2 школ бар, инде мәктәп бар. Ана шу мәктәптә укыган балалар монда килеп үз телен оныталар. Шуңа мин 2015 елны мин уйладым да, минем эшләргә булдым проект дип әйтик инде. Халкым мирасы дип атала. Хәсән Бакыевның халкым мирасы проектына инде 7 ел. Ул шигърият, бию, вокал юнәлешләрен үз эченә ала. Һәм үзешчән артистлар өчен бик кулай чара. Аның тагын бер кызыклы алымы. Ул да булса авыллар арасында оештырыла торган ярыш. Иҗат төркемнәре, солистлар сәхнәдә көч сынашкан арада мәдәният йортының фойесында милли ризыклар әзерләү буенча осталык дәресләре уза. Быел проектның яңалыгы да бар. Хәсән Бакыев Михайловскида татар телен уку курсларын ачып җибәрә. Әлеге хезмәткә Үрмәкәй авылыннан бик тәҗрибәле укытучы Фәридә Исмагыйлова чакырыла. Мин болай итеп уйладым. Татар теле белән бер әрәттән әдәбиятны да алып барырга. Бөек шагыйрьләребез, язучыларның әсәрләрен белән танышып, ниндидер әкиятләрен өйрәнербез. Курслар буенча беренче оештыру утырышына 10-дән артык гаилә килгән. Мы очень рады, что в нашем городе наконец-то будут уроки татарского языка. Мы бы хотели, чтобы и наши дети, и мы сами говорили на родном языке. 2022 елга кадәр Хәсән Бакыев өйрәнүчеләрнең ачык дәресен уздырырга уйлый. Ата-аналар исә 3 айдан аларның балалары хәрефләрне өйрәнеп, укый алачакларына ышана. Билгеле бу чара концерт номерлары белән дә үрелеп барачак. Безгә исә Михайловскидагы мөритүче милләттәшләребезгә уңышлар гына телисе кала. Ләйсән Асадретдинова, Әлфия Габдушева, татарлар, Свердлов өлкәсе. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Тапшыруыбызны Рәшид Әхмәтҗанов шигырь юллары белән төгәллибез. Мин татарның теле, сезне эзләп, канга батып беткән хәтере. Бәлки сезгә үлде дигәннәрдер. Мин исән сау, мин бар, мин тере. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Исән сау булыгыз.